Исәнмесез? Исәнмесез. Менә бүген дөнья туган тел көне, шул хакында мин сездән бераз интервью аласым килә. Сез татар кешесеме? Татар. Кайсы яктан сез үзегез? Мин Минзәлә районыннан. Минзәләр авылда туып үстегезме? Авылда туып үсмәдем, 3нче класска хәтле мин авылда яшәдем, үстем. Шуңа бик якын миңа татар культурасы, әдәбияты. Исемегез ничек? Исемем минем Лариса. Сез менә тормышта татар телен кулланасызмы, еш кулланасызмы? Кирәкме татар теле хәзер? Татар менә эштә татар кешеләр белән татарча сөйләшергә тырышам. Өйдә әти-әни, туганнар белән гел татарча гына сөйләшәм. Яратасызмы туган телне? Яратам, минем бит бүтән туган телем юк. Шушы булган, шуңа яратам. Габдулла Тукайның шигырен беләсезме? Туган тел. Берничә юлны. Матур тел, әткәм-әнкәмнең теле. Син бик дөньяда туган тел, матур тел, әткәм-әнкәмнең теле, дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Нинди теләчәгез була менә татар кешеләренә, яшьләренә шул телне саклагыз дипме? Әллә кирәкмиме ул сезнең фикер буенча безгә хәзер инде? Ул тел безгә бик кирәк. Менә хәзер бик күп ничек әйтергә, смешанный семьялар, гаиләләр, катнаш гаиләләр. Менә аларда уже безнең татар теле бигрәк тә сакланмый. Шуңа минем бик саклыйсы әдәби телдә сөйләшәсе килә үзем дә каракатыр сөйләшү. Бу туган телне без онтырга безгә ярамый, бер безгә дә. Рәхмәт сезгә, сау булыгыз.